Сәлам дуслар! Ниһаят сезнең белән очраштырган, күңелләргә илаһи моң өстәгән һәм әлбәттә сез яраткан җырчыларны тиешле урыннарына урнаштырган мизгел килеп җитте. Клиплар атна дәвамында сез җибәргән тавышларны җыйды. Кайсыдыр бик уңышлы итеп беренче урынга менеп утырды, кайсынадыр тавышларның күплеге җитеп бетмәде. Шулай ук җырчыларыбызның тормышындагы кызыклы вакыйгалар, булар барсы да топ клип тапшыруында. Тик барсы да тәртип белән. Телевизор экраннары каршына уңайлырак итеп утырыгыз. Башлыйбыз. Безнең тапшыру иң гадел, ләкин шул ук вакытта бик кырыс. Көчсезләргә монда урын юк. Шуның өчен без бу атнада 2 клип белән саубуллашабыз. Беренчесе аның күп атналар дәвамында хит-парадта лидерлар позициясын бирмәгән Айгиз. Кызганыч, ләкин кагыйдәләргә каршы килеп булмый. Yanına ışıp bayıtam, bilesin be yaratam. Aşık etip küngüleme, var bir üzüme karatam. Yanına ışıp bayıtam, bilesin be yaratam. Aşık etip küngüleme, var bir üzüme karatam. Азнакай районында якынча 63 мең ярымлап халык яши. Һәр бер гаиләдән берәр генә тавыш җибәрсәләр дә, Вия квартет төркеме безнең тапшыруда беренче урын алыр иде. Ләкин тавышларның күплеге аларга тапшыруда калырга мөмкинчелек бирми. Язмышым Азнакаем клибы белән саубуллашабыз. Сиңа карап горурланам, сыкланам. Халкың ашык, телең чиста, җирең бай. Тауга менеп, җырлар сузамы табып җай. Таулы җырлы, телләриле Азнакай. Яңа мөхиткә килеп эләккәч кайбер кеше куркып югалып кала. Клиплар белән дә шулай булмасын өчен, аларны көләч йөз белән каршы алырга кирәк. Бу атнада безнең 2 премьера. Шуларның берсе Ләйсән Гыймаева. Яраткан тамашачысы Ләйсәнне якын арада 18 апрель көнне филармония концертлар залында узачак музыкаль каймак концертында күрә алачак. Әлегә әйдәгез дуслар, Ләйсән өчен кызганмыйча тавышларыбызны бирик. Yatılarga kusalma diye ukalagan bulasın. Ey cankayım, canaşımla, ellenniler oylama, yıldız күренәмен юл. Yakты кыяш булганда, ey canaşım, canakayım sen benim. Seni koyarım, күңелемнең күгендә. Нинди бәхет ярыт алдым, сине үземә. Эй җанкаем, җанашымла, әлләниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл. Якты кояш булганда, эй җанашым. Яшыл бер генә рәхмәт елсын булганыңа, эзләп сөюләреңә. Эй
Ey җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренемен юк, якты кояш булганда, эй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренемен юк, якты кояш булганда, эй җанашым. Безнең тапшыруыбызда бик уңышлы гына чыгыш ясап киткән Азат Фазлыев бу елы үзенең тормыш иптәше Алсуны да ияртеп килгән. Каршы алабыз яңа премьераны. Азат һәм Алсу Фазлыевлар Күгәрченем, Гөлкәем. Һәм әлбәттә, җыр өчен тавыш бирәбез. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә. Күгәрчен Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Карашларың ялкыннан, җаным сиңа талпынган. Бер күрергә күңелкәем, сине шундый сагынган. Бер күрергә күңелкәем, сине шундый сагынган. Күгәрчен Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Şiverim sen güzel, tirende yak güzelim. Baldan şekerden de tatlı sıyam diyen sözlerin. Baldan şekerden de tatlı sıyam diyen sözlerin. Күгәрченем Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Күгәрченем Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, Nazlı yarı син бит ул, бәхетләргә тиң бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек киң бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек киң бит ул. Күгәрчен Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Сине уйлап көнем теләсәлә үзәккәем. Альбина Апанаева кызы Миралияны развивайкага йөртә башлаган. Атнага 3 тапкыр 3 сәгатькә. Миралия анда башка балалар белән уйный, сикерә, укый һәм биергә өйрәнә. Альбина шул вакытта фитнес-клубка барып кайтырга да өлгерә. Миралиягә да рәхәт.
Альбинаның да күңеле тыныч. Гомумән, Альбина Апанаева яз көнен бик ярата, чөнки үзе дә елның шул фасылында туган. Һәм тагын бер зур яңалык, дуслар. Альбина Апанаева хәзер халыкка җырчы буларак кына түгел, төрле бәйрәмнәрне, мәҗлесләрне алып баручы буларак та мәгълүм. Тормышта һәрбер нәрсәгә яраклашырга кирәк. Хәзер Альбина Апанаеваның "Син минем матур кызым" клибы өчен тавыш бирәбез, дуслар. 13:20 номерына топ клип 93 санын язабыз да, SMS җибәрәбез. Туган көн, бүләк бирә торган көн, матур сүзләр, зур теләкләр алып килә торган көн. Бәхетләр телим сиңа, шатлыклар телим сиңа, минем һәрбер җан сулышым, һәр яңа көнем сиңа. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Ходайга рәхмәт укыйм, сине китергән өчен, шул кадәрле матур хисләр бүләк итергән өчен. Күзләрең, иреннәрең, елмаеп көлүләрең, шул кадәрле матур синең тәпиләп йөрүләрең. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Әйдә, әйдә, биребез бергәләп, һей! Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Пам-парарам, пам-парарам, иң матур кызым син. Пам-парарам, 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 иң матур кызым син. Хәзер кыска вакытлы рекламага аерылып алабыз. Бездән аерылмагыз. Гөлназ Сираева соңгы вакытта үзенең сәламәтлегенә ныгырак игътибар итә башлаган. Дөрес итеп тукланырга һәм спорт белән шөгыльләнергә тырыша. Әле өстәвенә үзе өйдә ипи пешерә башлаган. Чүпрә кушып пешергән ипиләрнең зыяны турында ишеттем. Хәзер үзем чүпрә кушмыйча тулы бер текле оннан ипи пешерәм дип җавап бирде Гөлназ. Моны ишеткәч күз алдына элеккеге татар авылы, матур гына ит килеп баса. Гөлназ Сираева зур пешкә утын ягып җибәрә һәм чүпрәсез камыр баса башлый. Birazdan авыл урамына пештә яңа пешеп чыккан хуш исле икмәк исе тарала. Бик матур күренеш. Ләкин хәзер Гөлназ өчен тавыш бирергә кирәк. 13:20 номерына топ клип 88 санын язабыз да, SMS хәбәр җибәрәбез.
İsten çıkmayı sağındıra Etkeyli balaşağım Bu dünyada kim köngilli Etkeyler bir köptür ol Sindey izgi ulu canlı Etkey başka yoktur ol Etkey başka yoktur ol Köngillimne jilkindire Çıkmayı sağındıra Etkeyli balaşağım Köngillimne jilkindire Tuğanı yağım İsten çıkmayı sağındıra Etkeyli balaşağım İsten çıkmayı sağındıra Etkeyli balaşağım Etkeyli Лилия Гыймаддинова тормышында зур күңелле яңалык. Тиздән ул гаиләсе белән гарәп әмирлекләренә ял итәргә китә. Кечкенә уллары әле сәяхәткә беренче тапкыр бара икән. Шуның өчен әзерлек аеручанлык бара. Чөнки самолетта очкан чакта ял иткәндә бала сабырсызланмасын өчен аңа аеруча уңайлы шартлар тудырырга кирәк. Лилия күңелен нәкъ менә сез тынычландыра аласыз, дуслар. Моның өчен 1320 номерына топ клип 90 санын язып, SMS юлларга кирәк.
Тапшырыбызның яртысы артта калды, тагын яртысы алда көтә. Димәк, нәкъ уртасы. Ләкин инде көчле клипларга күчкәнче сезгә бер яңалык җиткереп китәсе килә. Иртәгә, ягъни 11 апрель көнне Мәскәүдә зур вакыйга. Татар җыры фестиваленең 5 еллык юбилее. Кремль дәүләт сараенда бу көнне 15 еллыкның иң яхшы җырчыларын күреп булачак. Ә билетларны Кремль дәүләт сарае кассасыннан, концерт.ру сайтыннан һәм таратучылардан алырга мөмкин. Аларның телефоннары хәзер сезнең экраннарда. Ринас Әхмәтов хәзерге вакытта Тукай районында үзенең концертлары белән йөри. Группасында 8 кеше. Халык бик яхшы кабул итә. Бигрәк тә мин яратам сине тормыш җырын танып, көчле итеп алкышлыйлар икән. Шулай күптән түгел дуслары белән җыелышып, шашлык кыздырып ашаганнар. Аларның шулай айга бер тапкыр җыелып ала торган матур традицияләре бар. Шашлыкны кибеттән сатып алмыйлар, үз куллары белән ясыйлар. Шул чакта айруча тәмлек килеп чыга ди ул. Менә шундый хәлләр, дуслар. Хәзер күпләр яратып өлгергән "Мин яратам сине" тормыш җыры өчен тавыш бирәбез. 13:20 номерына топ клип 91 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз. Min yaratam seni taramış. Bu dünyаны ingler için. Tangısız can birgen için, tangısız can birgen için. Şu canımны yürütürge, selametten birgen için. Tangısız can birgen için, tangısız can birgen için. Şu canımını yürütürge, selametten birgen için. Min yaratam seni taramış. Ayaz kugın körerge di. Mangay közü birgen için, mangay közü birgen için. Maturlıqını toyarga dip, көңіл közü birgen için. Mangay közü birgen için, mangay közü birgen için. Maturlıqını toyarga dip, көңіл közü birgen için. Min yaratam seni taramış. Seni şaşıp yaratırgan. Sıyık isi birgen için, sıyık isi birgen için. Şu hislerini tezginlerge, akıl kışı birgen için. Sıyık isi birgen için, sıyık isi birgen için. Şu hislerini tezginlerge, akıl kışı birgen için. Birgen için,
Yaşau kişi birgen için. Niyaz Safiullin gün ötene rol artında, gastrollerde yürü. Onun yıllar jırı şaktığına popülerlik getire başlagan. Hatta Başkiri yaklarında gayi hizmetkarları Niyaz'ını tanıp tuktatalar iken. Iştiraf salır işin tügül. Yana tanılıp kilüşü jırşı bilen oralaşıp, onun diskların, автографларын alу işin. Әлі olaygına da tügül. Bir posta tuktatıp Niyaz'dan disklar algandan soң gayi hizmetkarları şaltıratıp ikinci postga eytiler. Hem şulay Niyaz gayi hizmetkarlarının yaratkan konaklarına öğrele. Eferin Niyaz. Hazır senin için tavuş biremiz. 13-20 numarına top klip 85 sanın yazabızda isimiz haber jiberemiz dostlar. Tün bulamı yolga çıkıp gitəbiz Neçə min şaqrımlar ötüb Qabat qaytıp girəbiz Qabat qaytıp girəbiz Yolda türlü xəllər bula Yağmurda, buranıda Xaday zinxar sən yürüt Və senin qulağına Yolda türlü xəllər bula Yağmurda, buranıda Xaday zinxar sən yürüt Və senin qulağına Allı-qatlı qarab yerik Saq bulırğa dırışıq Bələ qaza uğrab ötsün 22 birdə uzışıb 22 birdə uzışıb Yolda türlü xəllər bula Yağmurda, buranıda Xaday zinxar sən yürüt Və senin qulağına Yolda türlü xəllər bula Yağmurda, buranıda Xaday zinxar sən yürüt Və senin qulağına Ayıqa baştan oturıq Keşi qamırı qısqa bit Ulu zor qayğılar tudırmıq Zor qayğılar tudırmıq Yolda türlü xəllər bula Yağmurda, buranıda Xaday zinxar sən yürüt Və senin qulağına Yolda türlü xəllər bula Yağmurda, buranıda Xaday zinxar sən yürüt Və senin qulağına Xaday zinxar sən yürüt Və senin qulağına Və senin qulağına Her bir kızıp işlevşi eyverini vakit suutup alırga gerek. Top klip tapşırığında bu vazifanı reklamı ötey. Hit paradının işligin aşıp jiberige vakit kelip jitdi. Kim bu atnada 3-nji orunda? Aydagiz şunu bilek. Bu yaz Feyruze Zagidullina için iskitkiş matur bara. Top klip tapşırığında klipnin şığa başlağı enisinin tuğan günü bilen tengel kelgen.
Һәм шул вакыттан соң Фәйрүзәгә популярлык иңә башлаган. Барлык кеше шалтырата, мактый. Дуслар, Фәйрүзә Загидуллинаны тагын да танытасыгыз килсә, барыгыз да аның өчен тавыш бирегез. 13:20 номерына топ клип 95 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз.
Лия Шамсина бик тиздән яңа дуэт яздырырга уйлый. Кем белән икәнлеге әлегә сер, ләкин дуэт бик тиздән апрель аенда дөнья күрергә тиеш. Һәм тагын бер зур яңалык. Лия соңгы вакытта төрле шәһәрләрдә үзенә маҗара эзләп йөри башлаган. Дөресрәген әйткәндә, бу яңа квест проект. Сине бер бүлмәгә ябып куялар, 60 минут вакыт бирелә. Шул вакыт эчендә син бүлмәдә булган төрле табышмакларны, биремнәрне шишеп, үзеңә чыгу юлын табырга тиеш. Кайбер вакытта шундый куркыныч бүлмәләр эләгә, хәтта үзеңне виртуаль уенда итеп хис итәсең. Ләкин Лия Шамсина төшеп калган кызлардан түгел. Аңа барлык биремнәрне шишеп, чыгу юлын табыр өчен 60 минут түгел, 30 минут вакытта әйләнеп чыккан. Менә шундый маҗаралар эзләргә яратучы Лия Шамсина. Ә хәзер дуслар, карыйбыз клипны, 13:20 номерына топ клип 94 санын язып, Лия Шамсина өчен тавыш бирәбез. Dostları belleni yaşav yemli, dostları belleni көңелле, dostları bellen aralaşu, ozan aytağım birine. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostları yaktı yıldız, ay nuruday balkıysız. Bu durmuşta şin kişisiz, şuna jengel atlaysız. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Can dostlarım tatlı yeşik, eşuyni kulağızda. Sev selamet yaşayız dip, gül şeşem yollarızga. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minnen sizge dilekler. Ниһаят, бу атнаның абсолют хитына да килеп җиттек. Кайсы клип бу атнада иң күп тамашачы тавышын җыйды? Әйдәгез, карыйбыз. Элвин Грей белән Ансу хит парадта бик уңышлы гына чыгыш ясап киләләр. Халык ярата һәм үз итә. Аларның хәзерге вакытта Башкортстан Республикасы буенча супер гастроль турлары бара. Ә шул арада Ансу үзенең туган көнен билгеләп үтәргә дә өлгергән.
Беренче тапкыр үземнең туган көнемне өйдә үткәрмәдем. Ләкин миңа бик ошады дип җавап бирде Ансу. Концертларның күплеген Элвин Грейның ВКонтакте шелтәрендәге официаль төркеменә кирип карап белеп була. Концертка күбрәк яшьләр көтелгән. Ләкин ни гаҗәп, өлкәнрәк яшьләрдәге әбиләр дә килә башлаган. Шуңа күрә концерт программасын бераз үзгәртергә туры килгән. Менә шундый Элвин Грей дуслар. Филипп Киркоров кебек, яшь кызларны гына түгел, үлкәнрәк яшьләрдәге ханымнарны да үзенә тарта. Ә хәзер клип өчен тавыш бирәбез. Телефоннарыбызны кулга тотабыз, 1320 номерына топ клип 92 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз. Керфегеңнән гөлләр тама, күрсәм йөрәгем яна. Senin güzellikni görüp sandıgaçlar soğuklana. Hayli canaşım yaman su, Күрешмәгән çağlarda. Күзләрең гел юлларда, күзләрең гел юлларда, Син яшәгән якларда. Gözlerim gel yollarda da, Күзләрең гел юлларда, Син яшәгән якларда. Görüşükdə, oşaşıqda, birgə şaxta günəyəmlə. İki birge bulgan şokta söyler sözleri de demli. Hayli canaşım yaman su, Görüşmegen şoklarda. Gözlerim gel yollarda, gözlerim gel yollarda, Sen yaşayan yollarda. Gözlerim gel yollarda da, Gözlerim gel yollarda, Sen yaşayan yollarda. Küttürmesin uzak kilmi, Moңсулатма күңелне. məhəbbətə alıb girgən, sen son özün түгелме. Hayli canaşım yaman su, Görüşmegen çağlarda. Gözlerim gel yollarda, gözlerim gel yollarda, Sen yaşayan yollarda. Gözlerim gel yollarda da, Gözlerim gel yollarda, Sen yaşayan yollarda. Сизелмичә генә безгә бирелгән вакыт чыгып бара. Ләкин саубуллашканчы тагын бер зур яңалык җиткерәсе килә. TMTV телеканалы Барс Медиа продюсерлык үзәге һәм Татар радиосы зур кастинг игълан итә. 26 апрель көнне сәгать 10-га Аут-холлга кил һәм үзеңнең тормышыңны үзгәрт. Тулырак мәгълүматны tmtvonline.ru сайтына кирип белә аласыз. Шулай ук топ клип хит парадында да атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап яраткан клибыгызның кодын язып SMS хәбәр җибәрегез, яисә tmtvonline.ru сайтына кирип яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Ә без сезнең белән бер атнадан соң очрашырбыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, сау булыгыз.